Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилия Бирханова. Махсус хәрби операция зонасына зәйлеләр гуманитар ярдәм әзерләп озатуларын дәвам итәләр. Һәрбер җибәрүгә хәйри эшчеләр һәм зәйнең битараф булмаган кешеләре зур өлеш кертә. Бүген тылның ныклыгы бик кирәк диләр алар. Зәй шаллы волонтерлары күмәк көч белән хәрбиләргә дип кирәк яраклар төйләр. Колючий позывнойлы зәй егете гуманитар йөкне озату өчен махсус командировкага туган ягына җибәрелгән. Фураны егетнең дуслары, якыннары яллаган. По максимуму стараемся помогать нашим бойцам, потому что это в данный момент является как уже нашей гордостью страны. И хочется по максимуму проявить поддержку, тепло, любовь и заботу. Йөк машинасына такталар, каплау материаллары, рубероид кебек төзелеш кирәк яраклары тутыралар. Эчә торган су савытлары, исемле посылкалар да бар. Заинск с вами төркеме күп итеп маскировка шелтәрләре әзерләгән. Шаллылар исә окоп шәмнәре, буржуйка мишләре, баллы күчтәнешләр, дождевик ише кирәкле әйберләр китергәннәр. Фура была оплачена также друзьями бойца. Отдельное спасибо Александру Чубкову хотел сказать. Более 100 тысяч он помог финансовыми средствами с оплатой фуры. Хотел сказать спасибо Алексею Роману и Оленькову Валерию за серьезную помощь стройматериалами. Икене тияүдә Зәй политехник колледжы волонтерлары һәм башка битараф булмаган кешеләр ярдәм итте. Командировкага җибәрелгән Зәй хәрбие ярдәм җыюда һәм аны илтүдә булышлык күрсәтүчеләргә шиксез рәхмәтле. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Яңа ел бәйрәменә санаулы көннәр калып бара. Соңгы арада яуган кар бераз булса да бәйрәм кәефе өстәде. Халык әкренләп яңа ел мәшәкатьләре белән яши башлады. Зәйлеләр өй түренә бәйрәм күрке чыршы куеп, аны бизиләрме? Бу хакта белешү өчен без шәһәр урамнарына чыктык. Яңа ел бәйрәмен бизәлгән чыршысыз күз алдына китерүе авыр. Күпләр аны зур вакыйга буларак көтеп ала. Кайберәүләрнең бөтенләй исләре китми. Өченчеләр исә мәҗүсилек дип атый. Фикерләр берничәгә бүленә. У нас маленьких детей нет, но мы все равно ставим, чтобы чувствовался Новый год. Мы каждый год ставим елочку, маленькую, но ставим. Без елки как Новый год встречать? В своем доме живем, поэтому елку обязательно ставим. Всегда натуральную елку берем, именно ель, а не сосну. Искусственную елку дома ставим. Так, что еще? Маленькая такая, небольшая. Ну вот, все. Игрушки нормальные, игрушки детские. Шарики, пончики, бомбончики, конфетки. Живую, конечно. Живая лучше, чем искусственная. Есть она уже у вас? Купили? Нет, купим, если будут продавать на базаре. Бәйрәм традициясе итеп өй түренә чыршы куймаучылар да бар икән. Нет, скорее всего. У нас не только ребенок, у нас еще и кот. Так что это будет вдвойне весело, если поставим елку, да, Казам? Я никогда не ставлю. А почему? Не знаю, я одна, потому что мне не надо. Зәйдә машина йөртүчеләрне тикшерделәр. 12 декабрьдә чираттагы тоннель операциясе үтте. Район юл хәрәкәте инспекциясе хезмәткәрләре тарафыннан узган тикшерүдә 5 закон бузу очрагы теркәлде. Билгеле бер вакыт эчендә инспекторлар транспорт чараларын туктатып тикшерде. Нәтиҗәдә 5 машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылды. 3 очракта куркынычсызлык куешларын электирмәүләре ачыкланды. Бер автомобиль исә техник яктан төзек булмаган килеш юлга чыккан. Тагын бер шоферның машина йөртү хукукыннан мәхрүм ителгән килеш руль артына утыруы ачыклана. Әлеге очракларда 2 транспорт чарасы да махсус стоянкага куела. Аларның барысына да штрафлар салынды. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл йөрү кагыйдәләрен тиешенчә үтәп йөрергә кирәклеген искәртә. Яңа 2025 ел бәйрәмен гадәттәгечә һәр җирдә күңелле чаралар белән билгеләргә җыеналар. Зәйлеләр өчен дә күп санлы бәйрәмнәр әзерләнә. Шәһәребезнең Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында бу эчтәлекле программа булачак. Яңа ел чыршысын ачу тантанасы исә бу шимбәдә узачак. 14 декабрьдә Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында яңа ел чыршысын ачу тантанасы узачак. Кичке сәгать 4-тә яңа ел әкияте дип исемләнгән театральләштерелгән тамаша тәкъдим ителә. 16 сәгать 45 минутта яңа ел ишек шакый бәйрәм концерты узачак. Чыршы ачылышы исә 18 сәгатьтә бәйрәм дискотекасы белән тәмамлана. Яңа елны каршы алуның тәүге чарасына рәхим итегез.
Соңгы елларда сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар арасында үсемлекләрнең кечкенә үсентеләрен, ягъни микрояшеллек куллану популярлашып китте. Яшь үсентеләрне нинди шартларда үрчетергә, аларны ничек кулланырга? Булар хакында белешү өчен без хәбәрскәр бакчачы Мария Гарәпшина теплицасында булдык. Декабрь җитүгә карамастан Зәйдә яшәүче Мария Гарәпшинаның теплицасында һәр вакыт яз. Биредә ул микрояшеллек үстерү белән шөгыльләнә. Кешеләргә файда, үземә тынычлык китерә. Яраткан шөгыле турында бакчачы әнә шулай ди. Ә орлыкларны үй шартларында да үрчетеп була икән. Семена закладываются на увлажненный джутовый коврик. Обеззаразить его можно способом помещения его в раствор перекиси водорода, глиокладина, либо марганцовки слабого раствора. Микрояшеллек ул тәмләткечләр, яшелчә һәм кыяклы культураларның кечкенә үсентеләре булырга мөмкин. Бакчачы әйтүенчә, үсентеләр аз калорияле, витаминнарга, төрле микроэлементларга бай. Самое полезное в микрозелени – это первые 2 листочка у наших ростков. Вот это микрозелень. Корневую систему можно тоже употреблять в пищу. Она является также богатой источником микроэлементов и различных витаминов. Мария Гарәпшина Витграсс согы ясар өчен дә бодай үсентеләрен үстерә. Үсенте кышын 10-11 көндә өлгерә. Шулай итеп айга 2 тапкыр уңыш ала. Витграсс – это сок ростков пшеницы. Пшеница должна вырасти в 12 сантиметров. Это правильный рост пшеницы. Затем мы вот эти вот росточки обязательно срезаем, перекручиваем в мясорубке и получаем, отжимая от него сок. Яшь үсентеләр яхшы тишелсен өчен билгеле бер температура һәм дымлылык булу мөһим. Махсус яктырткыч та кирәк. Ә микрояшеллек үстерү өчен борчак, кукуруз, көнбагыш, редис кәбестә тәмләткечләрдән руккола, базилик, кыяклылардан солы, бодай орлыгын кулланырга була. Алар бик күп төрле һәм һәрберсенең үз тәме, исе бар. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Басма матбугатка язылуның санаулы көннәре генә калып бара. 2025 елның 1нче ярты еллыгы өчен Зәй факлары һәм Новый Зай район газеталарына тиз арада язылып калыгыз. Шуның белән бүген әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән саулашам. Күңелле һәм файдалы яллар сезгә.